дулкынланып һәм бик шатланып килдек, чөнки менә без хәзер инде ныклап ышанабыз әтиебезнең классик булуына. Чөнки менә Тинчурин театрында гына түгел, күп театрларда куелган әсәрләр яңадан, димәк, халык ул әсәрләрне көтә, ул әсәрләрне ярата. Һәм аның сәбәбе ул әсәрләр бик милли, беренчедән. Аннары алар ихластан язылган. Аннары шул кадәр тел байлыгы, ул шундый зур хәзинә. Шуңа күрә аны хәзер спектакльләрне кабул итәргә була, спектакль генә түгел, үзе беренче музей кебек. Аннары мәктәптә ул. Ничек кешеләр яшәгәннәр, нинди мөнәсәбәтләр булган, тарихны өйрәнеп була, шул чорны өйрәнеп була, Аяз Генәшевнең әсәрләре буенча. Шуңа күрә менә хәзер мин ничек кулкынаным, миңа хәзер бик кызык бу әсәрне, ничек яңадан куелыша, яңа артистлар, яшь артистлар катнаша дип беләсез димме? Шуңа күрә бик кулкынаным, һәм бу безнең гаилә өчен бик зур шатлык. Бик зур шатлык. Бәйрәм дип әйтергә була. Рәхмәт.